Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зәй басуларында шикәр шөгендере шәшәләр. Бүген христиан динендәгеләр зиратка барып үлгәннәрне искә ала. Зәйдә уылдык тикшерүе башланды. Район солыкларында вакытлыча балык тоту тыела. Зәй районы басуларында язгы кыр эшләре дәвам итә. Бүгенге көндә аграрийлар шикәр шөгендере шәшү белән мәшгуль. Бу эшкә зәйлеләр 17 апрельдә республика буенча беренчеләрдән булып кереште. Барлыгы 8800 гектар мәйданда шөгендер шәшү планлаштырылган. Шуның 73%-ында эш башкарылган инде. Нива җитештерү комплексының Александр бистәсе бүлекчәсендә шөгендер шәшү оешкан төстә бара. Язгы шәшүне туфракта дымбар чагында тиз арада башкарып чыгу өчен биредә мөмкинлекләр бар. Монопил маркалы 3 шәшү агрегаты эшли. На этом поле сеем сахарную свеклу, сорт Аланда, сеют 3 пассивных агрегата, Макорник, 24-рядные сеялки. Работа организована слаженно, механизаторы дружные, сеют качественно. Зәй агрофирмасының алга бүлекчәсе басуларында да тулы куәттә шәшү эшләре бара. Биредә татлы тамыр 643 гектар мәйданда шәшеләчәк. Эшне вакытында тәмамлау өчен биредә бөтен мөмкинлекләр бар. Техника, агрегатлар төзек, шәшү процессы тулаем механикалаштырылган. Эшче кулларда җитәрлек. Икенчеләр өчен иң мөһиме хәзер һава шартларының уңай торуы. Бездә 643 гектар шөгендер шәшелә. Бүгенге көндә шөгендер звеносы оешкан. Бу басуда безнең технология көздән сукаладык. Район аграрийлары һәр кояшлы көннән файдаланып, атна ахырына шөгендер шәшү эшен төгәлләмәкче. Зәй хезмәтчәннәре быел да республика буенча алдынгылар рәтендә булыр дип өметләнәбез. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Бүген православие динендәгеләрнең Радоница бәйрәме. Пасха үтеп, 9-нчы көнендә алар зиратка баралар, мәрхүмнәрне искә алалар. Безнең төшерү төркеме дә Яңа шәһәр зиратында булып кайтты. Ирле хатынлы большаковлар Яңа шәһәр зиратында җирләнгән якыннарының каберләрен зиярат кылырга килгәннәр. Пасха бәйрәменең 9-нчы көнендә үткәрелә торган ата-аналарны искә алуны бер елны да калдырмаска тырышалар. Кем үлгән, шуларны искә аласыз инде? Кемнәр туган, кемнәр ниләр, бөтенесен искә ала торган кем. Ниләр? Кем үлгән тынычсызлык юк. Килеп киткәчтән аларның хәлләрен белгәч, уже барганны алалар. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белди халык. Христиан динен тотучылар бу көнне көтеп алалар. Алдан килеп кабер исләрен корган үләннәрдән чистарталар. Ширкәүләргә барып туганнары, якыннары рухына дугалар укыйлар. Праздник Радоницы. Это пасхальное приветствие нашим усопшим. Вот в этот день все православные христиане посещают кладбище. Я приехала из Челнов. Да, здесь родители, все близкие, всю жизнь здесь прожила. Радоницада кабер исләрендә азык-төлек манылган Пасха йомыркалары калдыру гадәткә кергән. Көн дәвамында зират тирәсеннән кеше өзелми. Дөнья мәшәкатьләреннән арынып, бакыйлыкка күчкән якыннарын искә алырга килүчеләр берсен-берсе алыштыра тора. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Югары Баграш авылындагы Троица ширкәвенең 136 еллык тарихы бар. Хәзерге көндә ул ташландык хәлдә. Якын көннәрдә бергәләп саклыйбыз дип исемләнгән федераль проекты буенча бинаны төзекләндерү эшләре башланачак. Югары Баграш авылында Троица ширкәвен төзекләндерү эшен башлауга гыйбадәт кылалар. Ташландык хәлдә булган иман йортын шушы көннәрдә яңарту эшләре башланачак. Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитеты рәисе Иван Гущин, Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий район җитәкчелеге белән ширкәвне төзекләндерү буенча сөйләштеләр. Бинаны яңарту эшләре бергәләп саклыйбыз федераль проекты буенча 2 этапта башкарылачак. Каждая бревнышко, каждая дощечка будет по законам реставрации деревянного зодчества будет обследовано, обследованы фундаменты, сделаем геологию и в принципе к осени мы вернем храм уже в отреставрированном виде. Ширкәү төзелеше 2 ел дәвам итәчәк. Быел көзгә кадәр аны торгызып, түбәсен ябарга ниятлиләр. Аннан икенче этапта эчке эшләрне башкару планы тора. Иске ширкәүнең һәр тактасы агач төзелеш сәнәгате законнары буенча тикшерелеп, инвентарьга алыначак. Мөмкинлек чыгу белән без инде аны үзебезнең гозурыбызны
Иван Николаевич Гущинға жеткіргеліндік, ол біздің министрлар комитетінің кураторы болып тұра. Ол енді құплап алып, өзі біздің республикабыздың рәйісі Рүстем Нұрғайш Миниханы білән келішіп, шушы зор ішке алындық деп айтасым келе. Троица ширкәве 1887 елда төзелгән Совет власты чорында ширкәү ябыла. Аннан соң әлеге бина озак еллар авыл клубы буларак файдаланыла. Берничә ел элек аның янәшәсендә хәйриячеләр ярдәме авыл халкының зур тырышлыгы белән яңа часовня булдырыла. Когда есть храм в селе, значит есть духовная жизнь. Восстановление храма всегда является общим делом. И сегодня мы положим начало благое, совершим молитву перед благим делом, ну а дальше уже каждый будет прилагать посильную помощь, усилия для того, чтобы этот Божий дом вновь стал домом молитвы. Авыл халкы да иман йортын саклап калу өчен тырыша, тиздән авылыбызда ширкәү шыңы яңгырар дип сөенәләр. Мин даже жыладым, инде чистартырга да килдим. Жалам етсеге барып жүріп болмай. Ол жеткерселер бик әйбәт, бик зур рәхмәт моны башлап эшләүчеләргә. Авыл үзәгендә ширкәү торгызылып, югары багыраҗлыларны үзенә җыяр дип өметләнәбез. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. 21 апрельдә мөселманнар ураза гаетен билгеләп үтте. Мәчетләрдә бердәм булып бәйрәм намазлары укылды. Ялчыгыл мәчетендә узган гает бәйрәме хакында тулырак киләсе видео язмада. Бүген ураза гаете көнне Зейнең Ялчыгыл мәчетенә иртәдән халык агылды. Бәйрәм Коръән аятлары уку белән башланды. Мәчеттә кеше башка елларга караганда күбрәк. Килүчеләр бәйрәм вәгазын тыңлыйлар. Ураза гаете белән мөселманнарны район башлыгы да тәбрикләде. Разиф Кәримов районның төрле тармакларындагы эшчәнлегенә уңай бәя биреп, тыныч тормышлар теләде. Республика рәисе һәм Татарстан мөфтие котлауларын ирештерде. Бу көннәрдә инде ураза гаете белән барлык җитәкчеләребез Зей районның күп милләтле халкын кутладылар. Шул вакытта официальный телеграмма Камил хәзрәт Сәмигуллиннан да алдык. Үзебезнең президентыбыз, рәисебез Рөстәм Нургаевич Миннихановтан Гаит намазы мәчетнең 2 катына да мөселманнар җыелып башкарылды. Гаеткә килүче өлкәннәр арасында бәйрәмнең әһәмиятен белеп, намазга басучы балаларның булуы да матур күренеш. Бүген милләти белән килгән идем. Бүген мөселманнарның бигрәк тә зур көне. Миңа монда бигрәк тә ошый. Бу бәйрәмне алдан көтеп алдык. Һәрберебезгә ишәнлек, саулык телибез. Бу хөрмәт, байлык, дөньялар тынычлыгы. Дөньялар тыныч булсын, һәр вакытта тыныч яши, мотор яши. Bütün халык үзенең дин, как говорится, тормышында булган bütün кайгы хәсрәтләрне, ниләрне унутып, үзенә күрә еллык грехларын дисәм инде бер икенче төрле әйткәндә төшереп, яңа күңелле, яңаша тормыш эшләре белән башлап җибәрә. Бу көнне мәчет ишек алдында өстәлләр көйләнде. Мөселманнарны тәмле пылау, кайнар чәй белән сыйладылар. Мондый изге гамәл һәр гает бәйрәме саен уздырыла. Ибрахим Исломов ел саен мәчет территориясендә 100 литрлык казан асып 330 кешелек бәйрәм пылавы әзерли. Нальем туда 6 килограмм масла. Потом 10 килограмм лук. 15 килограмм мяса. И 25 килограмм рис. И 4 килограмм нут. Морковь тоже 25 здесь находит, наравне. Даже можно больше. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Гает бәйрәме районыбыз авылларындагы мәчетләрдә дә матур итеп билгеләп үтелде. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Бөек җиңү таңын якынайтуга үзеннән зур өлеш керткән мөхтәрәм затлар районыбыз сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре игътибар үзәгендә. Бәйрәм алдыннан район башлыгы һәр ветеран йортында булып, бәйрәм бүләкләре тапшырды. Зейдә исән-сау булган 3 бөек ватан сугышы ветераны бар. 100 яшьлек бөек ватан сугышы ветераны Анна Моисеева 9 май бәйрәмендә генә кия торган костюмнан орден медальләрен таккан. Кунаклар каршы алырга әзерләнә. Анна Ивановна җиңү көнен түземсезлек белән көтә. Әле җиңү парадына барырга да исәбем бар ди. Жду. Если людьми хоть повидаюсь, то вот сижу, гляжу.
стены. Вот, я рада, жду. Вот в госпиталь поеду до Дня Победы. Анна Ивановнаға жеңу күні оңайынан республика рейсі құтлауын район башлығы өзі жеткірді. Анна Ивановна, разрешите представиться, глава Заинского муниципального района Разив Галич Каримов. Хотим вас поздравить с наступающим праздником 9 мая. Оннан соң Разив Кәримов шәһәребезнең тагын бер өлкән кешесе ветеран Валентина Лыкова йортында булды. Мөхтәрәм затның хәлләрен белешеп, якынлашып килүче бөек җиңү көне белән тәбрикләде. Еще чуть-чуть пожить, значит, не сдаваться и, конечно, с Днем Победы. Сугыш ветераны Леонид Мачтаков кунакларны ишек төбенә үк чыгып каршы алды. Авыр сугыш елларында сыналган ветеран озак еллар шәһәребезнең куәтле предприятиесе булган ГРЭСта хезмәт куюы белән дә үрнәк безгә. Август аенда Леонид Яковлевичка 100 яшь тула. Җиңү көнен зур хөрмәт һәм горурлык белән каршы алам ди ветеран. Больше я встречаю, конечно, огромным уважением, и огромным напряжением, которое проявила вся страна, весь российские народы, все, чтобы добиться этой победы. Бөек җиңү бәйрәме алдыннан Зәйнең тыл хезмәтчәннәре, концлагер тоткыннары, барлыгы 284 өлкән кеше республика рәисе бүләген алачак. Адилия Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Җиңү көненә багышлап район буенча уздырылган хәйрия марафонына нәтиҗә ясалды. Игелекле чараны район хакимияте белән берлектә Зәй җылысы хәйрия фонды оештырды. Изге эштән Зәйнең оешма предприятиеләре, идарәләр, сәүдә нокталары да читтә калмады. 10 көн дәвамында барган хәйрия марафоны төгәлләнде. Халык бердәмлегендә илнең көче дип исемләнгән чара махсус хәрби операциядәге егетләргә һәм Лисичанск халкына ярдәм йөзеннән оештырылды. Марафонга нәтиҗә ясалган көндә энергетик мәдәният йорты каршында хәйрия ярминкәсе дә эшләде. Сәүдә нокталарында мәктәп укучылары, студентлар әзерләгән кул эшләнмәләре сатылды. Реализуем товар, который предоставили жители нашего города, школы, детские сады. Они все принесли там в ДТТ, и мы сегодня организовали эту ярмарку продажу. Хәйрия ярминкәсендә шулай ук шәхси ярдәмче хуҗалыклар, авыл җирлекләре дә үз продукцияләрен тәкъдим иттеләр. Һәр кайсының күңелендә бер теләк, изге ният. Мин бу ярминкәдә бик теләп катнашырга булдым. Чөнки бүген сатылудан кергән акчалар безнең илнең тынычлыгы өчен борчылучы, анда катнашучы солдатларыбыз өчен ярдәм булып барачак. Илдәге вазгыятькә битараф булмаган зәйлеләр ярминкәдән ашыга кирәк яра калды. Нина Веселованың балачагы сугыш елларына туры килгән. Хәзер менә илебез киләчәге өчен борчылам ди. Поддерживаю, всей душой поддерживаю, потому что я ребенок войны, и я знаю, что грозит. Хәйрия марафоны рәхмәт сүзләре, концерт номерлары белән тәмамланды. Зәй халкының бердәм булуын, ярдәм җыю эшендә активлык күрсәтүче оешмаларны район башлыгы да билгеләп үтте. Я уверяю вас о том, что все те виды поддержки, которые, значит, есть в Татарстане, в целом в России, они работают у нас в Заинске. Я еще раз благодарю и большое спасибо, низкий поклон заинцам за поддержку, за то, что мы вместе, за то, что мы идем к нашей общей победе. Игелекле эштә катнашкан зәйлеләр аерым хөрмәтләнде. Марафон Зәй халкының бердәм, изге күңелле булуын дәлилләде. Адилия Борханова, Денис Сыпатов, Зәй хәбәрләре. Татарстан сулыкларында шул исәптән Зәй районы территориясендә 25 апрельдән 5 июньгә кадәр балык тотарга ярамый. Биоресурслар буенча дәүләт комитетының район бүлеге балыкларның уылдык чәчү чоры белән бәйле дип искәртә. Балык тоту кыйммәткә төшергә мөмкин. Биоресурслар буенча дәүләт комитетының район бүлеге шул хакта кисәтә. 25 апрельдән 5 июньгә кадәр республика сулыкларында уылдык чәчү чоры булу сәбәпле балык тотарга ярамый. Балыкчылык кагыйдәләрен бозган өчен административ җаваплылык та каралган. Бу чорда балыкчылар өчен таләпләр катгый. Дәүләт күзәтүе катерларыннан башка суда моторлы көймәләрдә йөзү тыелган. Балыкны яр буеннан кармакка гына тотарга рөхсәт ителә. Ләкин барлык төрләрдәге ятмә, тузаклар, капканнар куллану тыела. Адилия Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.
Бүгінгі шығарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зәйен алыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль шелтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. «24 февраля 2022 года президентом Российской Федерации Владимиром Путиным было объявлено проведение специальной военной операции по освобождению Донецкой и Луганских народных республик, по демилитаризации, по денацификации Украины. С первых дней Заинский муниципальный район, заинцы поддержали решение руководства федерального, президента Российской Федерации. И, конечно, активно включились в специальную военную операцию в разных направлениях и контрактники, и добровольцы. В том числе наши парни активно участвовали и в комплектовании специальных бригад, специальных батальонов Алга и Тимир, Республика Татарстан. А с 21 сентября 2002 года в связи с объявлением частичной мобилизации, мы 100% выполнили то задание, которое было доведено военным комиссариатом Республики Татарстан, Кабинетом министров Республики Татарстан. И, конечно, я хотел бы поблагодарить за ту активность, которую наши военнослужащие, находящие в запасе, показали за этот период. Больше года район, республика, Россия, весь мир живет в рамках специальной военной операции. Наши мобилизованные, наши добровольцы и контрактники находятся на поле боя. Сегодня уже по указанию президента определенные наши военнослужащие возвращаются в отпуска. С первых дней в районе организована рабочая группа. Возглавляю эту рабочую группу я сам, и большое количество наших активистов, общественных деятелей, руководителей промышленных предприятий, организаций, учреждений входят в рабочую группу. И те вопросы, которые возникают в части организации работы по мобилизации, работы их семьями, все работы они были у нас организованы. И, конечно, я уверяю вас о том, что какие бы решения не были приняты на республиканском федеральном уровне, у нас муниципалитеты они тоже исполняются. Это, конечно, и поддержка семей, детей, это и бесплатное питание в школах, это и бесплатное посещение детских садов, это и бесплатное посещение всех учреждений дополнительного образования. На сегодняшний день еженедельно заслушиваем поступившие заявки от наших семей мобилизованных добровольцев и контрактников и, конечно, об их исполнении. Я благодарен заинцам за то, что мы в этот период сплотились, мы в этом период живем этой жизнью совместной с Россией, с Татарстаном. И, конечно, за этот период было организовано несколько пунктов сбора гуманитарной помощи. Сегодня 4 пункта до сих пор работают, продолжают. И сегодня наши сельские поселения, наши микрорайоны, наши жильцы активно во всех направлениях. Это и маскировочные сетки, это и свечи подготовки, это, конечно, и денежные перечисления, это и сбор продуктов питания, это, конечно же, и бюджет, и район. Мы все вопросы, которые необходимо было, выделяли деньги из резервного фонда. За этот период около 100 тонн гуманитарной помощи было направлено и именно на поле боя до мобилизованных, до наших контрактников, добровольцев. По их заявкам были доведены необходимые строительные материалы, необходимые продукты питания, необходимое обмундирование. Вот поэтому эта работа продолжается. Следующая отправка мы планируем в ближайшие дни, в первой декаде мая. Тоже по заявкам
Мы отправляли и автомобили, и УАЗики, и легковые «Лады». То же самое, вот еще раз хочу сказать о том, что весь район сплотился над решением данных вопросов. И, конечно же, вот возвращаясь, уже ребята говорят, спасибо, конечно, мы не за благодарность, не за спасибо, мы защищаем вместе, значит, нашу родину, нашу Россию. Тыл у ребят должен быть крепким, и они ощущают, что у них дома все нормально. И рабочие места сохраняются, и предприятия, организации сегодня работают бесперебойно. И эта работа продолжается и в 2023 году. Конечно, мы надеемся, что наши ребята не подведут. Сейчас начинается второй этап организации контрактных служб вооруженными силами Российской Федерации. Значит, январьский, февраль, мартовские задания мы тоже выполнили. Значит, возвращаются вот в отпуска наши ребята. Мы с ними по мере их возвращения еженедельно, значит, организовываем встречи. 1 ли человек возвращается, 10 ли человек возвращается. Все равно актив наш с ними работает. И, конечно, мы их просим, чтобы они участвовали в наших мероприятиях. Хотя 10 дней, которые они приехали, конечно, хочется, наверное, проводить в семье, с детьми, с родителями. Но в то же время они не отказываются, участвуют в наших мероприятиях. И вот деревья сажали, в школах встречались. Я думаю, эту работу, значит, мы будем продолжать. Конечно, самое главное, наши пожелания, они живыми и здоровыми, чтобы вернулись. И, конечно, с большой победой. Наше дело правое, победа будет за нами.
Әлі яңа машина алдым. Әйте қайда болса кетіп қоям. Dengizge. Кім ол? Біздің қожа. Біз сенің білән енді екі қатынан шырашабыз. Әмен сенің турында бір не білмейм. Не керек ол сен? Қызық дейді. Мен киллер.